Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгаләнең олы нигъмәте булган, рәхмәте һәм фазиләте булган, гыйбадәтләрнең бер күркәмлесе булган Рамазан ае бөтен куәтенә алга таба баруны дәвам итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә сөенеч рәвешендә белгертә, ягъни ай, шушы Рамазан ае өчкә бүленгән. Аның да өч ун көнлектән торганның беренче көннәре, беренче ун көне рәхмәт көннәре, икенче ун көнлеге мәгъфирәт көннәре, ягъни Аллаһ Тәгалә гөнаһларны гафу итә торган көннәр. Өченче ун көнлеге, ягъни ахыры, ул да булса уттан нәҗат, ягъни тәмуг утыннан җырагайта торган көннәре, коткара торган көннәре. Без беренче ун көнлегендә, рәхмәтендә яшибез. Чөнки беренче ун көнлеге сизмәстән үтеп китә торган була. Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте белән көннәр дә безгә тиешле булган кирәкле рәвештә була һәм авыр да булмый, артык авырлык белән дә без аны сизмичә дә үткәреп җибәрә торган булабыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең исеме дә Бисмиллаһир Рахманир Рахим дип башланып китә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең исеме Ар-Рахман дип иң беренче сүзе белгертелә. Шулай ук аерым бер сүрә белән дә Аллаһ Тәгалә үзенең исемен шәрәфләгән, мөшәррәф кылган, күркәмләгән, ул да булса Ар-Рахман дигән сүрә дә бар хәтта. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең безгә билгеле булган шушы 100 өлеш рәхмәте бар ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Шуның безгә бүгенге көндә ирешкәне 100 өлешнең бер өлеше белән дөнья, дөньядагы барлык э, нәрсәләр, адәм баласы, җеннәр, бөтен хайваннар, бөтен кояш, йолдыз бөтенесе шушы дөньяда яшәеш, дөньядагы безнең бөтен булган мәхлукатларның тормышлары бер өлеш рәхмәтеннән, тәмуг, җәннәт шул ук бер өлеш рәхмәтеннән. Шулай ук инде Аллаһ субхана ва тәгалә безгә калган 99 өлеш рәхмәте җәннәттә булачак ди. Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте киң. Бер вакытта да минем рәхмәтемнән өмет кисмәгез. Ла тақнату мир рахматиллаһ ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Тырышыгыз, минем рәхмәтемә ирешергә тырышыгыз. Чөнки гыйбадәтләрегез миңа бары тик күрсәткеч, миңа тагать гыйбадәттә булган, миңа кол булганлыгыгызның күрсәткече. Ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Шуңа күрә гыйбадәтләрегез белән, тагать гыйбадәтләрегез белән, итагатьлек, тәкъвалыкларыгыз белән миңа якынаерга тырышыгыз. Ләкин җәннәтләремә үземнең фазлы рәхмәтем белән сезне урнаштырачакмын, ди. Ягъни фазлы рәхмәтем киң. Бөтенесен дә мин тукландырам, бөтенесен дә бу дөньяда яшәтәм, бу дөньядан алып китеп, каршыма бастырып, бөтенесеннән нинди рәвештә яшәгәннәре өчен сорау алачакмын, ди. Мин бу дөньяның хуҗасы, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Инни вахидун каһһар, ди Коръән аятендә. Мин бердәнбер, бөтен нәрсәләрне булдыручы да һәм бөтен нәрсәләрне җимерүче дә мин, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы рәхмәтемә буйсыныгыз, рәхмәтемнән өмет кисмәгез, рәхмәтемә ышаныгыз. Кабул итәр микән, юк микән Аллаһ Тәгалә дип шигегез булмасын. Кушканча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу күрсәтеп калдырганча, шушы уразабызны таң беленгәнчә вакыттан тотынып, кояш баеганча кадәр ашау, эчүдән, Ир-хатын мөнәсәбәтеннән тыелып тордык исә, Аллаһ Субхана Тәгалә һичшиксез кабул итәр, иншаллаһ Тәгалә. Ниятебезгә карап. Әгәр дә шигебез бар икән, Аллаһ Тәгалә кабул итмәскә мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Рәхмәте бөтен нәрсәне биләп алган. Васига күлле шәй, ягъни бөтен нәрсәне биләп ала Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең рәхмәте белән. Әнә рәхмәте белән җәннәткә дә кертә. Элеккеге заһидләрдән бер заһид бик тә гамәл гыйбадәттә шушы итагатьтә Аллаһ Субхана Тәгаләгә итагать кылуда үз бик тә тырыша. Һәм Аллаһ Тәгаләгә ялвара, я Раббым ди. Бу кешеләр арасыннан алып мине бер кешеләр булмаган җиргә урнаштыр әле дә. Шунда ризыгыңны да бир дә. Мин беркем белән сөйләшмичә, дөньяга э, игътибар бирмичә, Илтифат итмичә, гел тагать гыйбадәттә генә булыйм әле, я Раббым, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә дәрья, ягъни диңгез уртасындагы бер утрауга урнаштыра. Шунда бер агач үстереп чыгара, нар агачы, бездә аны гранат агачы диләр. Шушы нар агачында һәр көнне монарга ризык булырлык дәрәҗәдәге бер нар җимешен бирә Аллаһ Субхана Тәгалә. Һәм бер чишмә чыгара, тозлы диңгез уртасындагы булган шушы утрауда. Иксез-чиксез булган диңгезнең уртасында бер утрауда эчәргә яраклы чишмәне чыгара Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Һәм бу 500 ел буенча шунда тагать гыйбадәттә Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә шул намазларда, уразаларда һәм бөтен гыйбадәтләрен үтәп, кеше белән аралашмыйча шушылай яши. Һәм Аллаһ Тәгаләгә ялвара, я Раббым, бу дөньядан вафат булган вакытымда да мине сәҗдәдә җанымны ал, я Раббым, ди. Һәм сәҗдәдә килеш бу дөньядан үтеп китә. Аллаһ Субхану Тәгаләнең фәрештәләре, әй, син Аллаһ Тәгаләнең колы, әйдә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җәннәтле булдың, дип әйткәч, бу ялвара, я Раббым, ди. Ничек рәхмәтең белән булсын? Мин 500 ел бер туктаусыз гыйбадәт кылдым. Сәҗдәдә вафат булдым. Бер тапкыр да башыма, телемә, күңелемә синнән башкасын китермәдем, гел шушы гыйбадәттән башкасын китермәдем, гел гыйбадәт кылдым, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә фәрештәләргә әйтә, фәрештәләрем, китерегез үлчәүне. Алыгыз бер күзен. Бер күзен чокып алалар һәм үлчәүнең бер тәлинкәсенә куегыз, ди. Икенче якка 500 еллык гамәлен куегыз, ди. Күз тәлинкәсе баса, авыр килә. Күрдеңме, ди, колым, ди, Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә. Җәннәткә минем фазлы рәхмәтем белән кермичә ничек керә аласың? Синең 500 ел кылган гыйбадәтеңнең әҗре мин сиңа биргән бер күз өчен дә түләп бетерә алмадың, ди. Аллаһ Субхану Тәгаләнең шушы биргән безгә рәхмәте, тән, җан, акыл, тәүфик, иман, без шуның 500 ел гыйбадәт кылсак та бер күз нуры өчен дә Аллаһ Субхану Тәгаләгә түли алмыйбыз икән. Шуңа күрә рәхмәт көннәре, җиңеллек көннәре Рамазанның. Ихластан, Ла тәкънату мин рахмәтилләһ дигән аятенә таянып, минем рәхмәтемнән өмет кисмәгез, өмет өзмәгез, кылган гамәл-гыйбадәтләрегезне кабул итәм. Уҗибу дәгъватед дәгъи иза дәган, кылган догаларыгызны кабул итәм, әгәр дә ихлас дога кылсагыз, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Бу рәхмәт көннәрендә күбрәк изгелекләр эшләп, күбрәк Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә тәүбә-истигъфарлар белән, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи салаватлар белән үткәреп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә насыйп итсен. Саклану. Үзебезнең тәнебезне, руханиятебезне, калебебезне, аң, акылыбызны, телләребезне, кулларыбызны, аякларыбызны, бөтен әгъзаларыбызны Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән саклау, тыелу, ул кушмаган эшләргә керешмәү, бер ай гына булса да. Рамазан аенда булса да шушыны эшләп карыйк әле бергәләшеп. Инша Аллаһ Тәгалә ел буенча бу бер э, шушы күнегеп китәрбез дә ел буенча да шуны үтәргә насыйп булыр. Ияләнешербез шуңа. Иншаллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Һәммәбезгә дә хәерле гамәл гомерләр насыйп итсен һәм җәннәтләре белән күркәмләндерсен, мөшәррәф кылсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.